Әнкәй, әгәр дә без көй язучы булсак, иң матурын сиңа багышлап язар идек. Әгәр дә рәсем ясаучы булсак, иң нурлы һәм күркле йөз булып, һәр рәсемебездән дә сине сурәтләр идек. Чөнки син безнең иң кадерле, иң якын һәм иң яраткан кешебез. Дип башлана тапшырырга килгән алдагы котлау сәламе. Бүген безнең сөекле әнкәебез Кирюшкина авылында гомер кичерүче Бикмятова Хашия Шакировна үзенең күркәм туган көнен каршылый. Шул уңайдан Сызрань шәһәреннән кызы Ләйлә, кияве Илшат Фатхуллиннар, Нягайннан улы Раил килене Динара Бикмятовлар котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Әнкәй, бүген шундый матур яз көнендә без гадәттәгечә синең яннарыңда булып, тәмле чәйләреңне эчеп, синең белән сөйләшеп утырыр идек. Юк шул. Кайчак кына шаугыр килеп бар балаларың янәшәгездә булсак, бүген инде барыбыз да үз алдыбызга гаиләләребез белән яшәп киләбез. Әнкәй, безне бар балаларын да үстергәндә һәммәбезгә дә вакыт табып, игътибарын бирергә кызганмады. Ә без бит аның күбәү. Шуңа карамастан, әнкәйнең назлы йөрәгендә без үзебезне барыбыз да иң кадерлесе итеп сиздек. Әнкәй өйдә дә, авыр эштә дә хезмәт куеп, үзен үзе аямыйча, әткәй белән бер рәттән ут йотты. Кадерлебез, инде тынычлан, синең дә ял итәр өчен вакытың килеп җитте. Аныклар үсеп килә. Балалар барчасы да сиңа рәхмәт укып, әткәй белән тигез гомер теләп калабыз. Алда да без сагынып кайтканда, туган өебездә тәмле ашлар белән, табында кайнар чәйләрең, әткәйнең гөрләп торган кайнар мунчасы булсын. Матур туган көнең мөбарәк булсын, сөеклебез. Теләгебез иманлы, гыйбадәтле, бары яхшылыкларга гына төренгән озын гомерләр сиңа. Без сине барыбыз да бик яратабыз, алтыныбыз. Әнкәйләрнең кадерләрен белик, борчылмасын алар юк барга. Сөендереп газиз әнкәйләрне кайтып килик ешрак аларга. Әнкәй бәгърем диеп өзелеп торыйк, алар балам диеп торганда. Рәхмәт әйтик әниләребезгә, без бәхетле алар барында. Котлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганга гына табып була олы бәхетне. Хөрмәтле Хашия Шакировна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шатлыкларың тұрған, ынтылы, борчуларың булган, җитәрле. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнак кына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек инде онытым, я бер елмай авыр сулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек инде онытым, я бер елмай авыр сулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылма әле син, былай да матур, гади күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек инде онытым, я бер елмай авыр сулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек инде онытым, я бер елмай авыр сулама.
Җимешләр белән табын тулды, куанышлар күбрәк. Аннан да җаныбызга җылы кояш булып яшә әни шулай. Ханнан да әнием